запас мәктәп буенча хәрефләр эленеп тора. Монда рус хәрефләре дә бар, монда инглиз хәрефләре дә бар, бу инде безнең татар хәрефләре. Һәм инде без дәрестә бу хәрефләрне ачып җибәрәбез. Дәрестә сөйләшәбез балалар белән үстеп составы. Һәм балалар сүзлектән эзлиләр яңа сүзләр һәм аларны язып куялар. Мәсәлән, беренче без башладык хәрефе белән. Менә монда хәрефен ачканда без башладык әллүки сүзен белән. Әллүки, ягъни мин аңлаттым балаларга. Әллүки ул беренче балаларның тыңлый торган җыры. Ягъни мәсәлән, колыбельная, һәм әллүки, бәллүки әни кеше беренче җыр баласына багышланган әллүки җыры. Шулай ук әллүки ул Габдулла Тукаевның иң матур шигыре, әллүки дигән Габдулла Тукайның шигыренә җыры да бар әллүки. Шуннан соң монда безнең бар шундый әйдә сүзе әлфия. Әлфия дигәндә Әлфия Абзаловны аңлатам инде, Әлифба дигән сүзе бар. Әлифба дигәндә үзебезнең татар графикасы, гарәп графикасы, рум графикасы, латин графикасы турында татар хәзер кириллица белән язганнарны аңлата. Хәрефенә бер сүз языгыз зинһар өчен. Хәрефенә башланган яки уртасында булган һәм Тәнәфестә, идәдә уйлап киләләр, сүзлекләрдән аның тәрҗемәсен, бөтенсен белеп киләләр һәм әкрен-әкрен ул аларга сеңеп бара. Бу хәрефләрнең язылышы, сүзләрнең әйтелеше ул аларга сеңеп бара. Ай былы-былым, ак идәндә таң ата. Ай былы-былым, ак идәндә таң ата. Таңнарда күзләр үзәк, җырларда да елларда. Таңнарда күзләр үзәк, җырларда да елларда. Мин бик шат сездә булырга менә. Значит, Павел Анатольевичны бөтен татар дөньясы белә. Ул бик признанный кеше, аны бөтен татар укытучылар белә. Ул бөтен татар теленә бик көрәш алып барды, бик кешегә үрнәк күрсәтте ул татарларга да, ниләргә дә. Шуңар татар дөньясы, татар бөтенсе аны таный белә инде. Безнең татар телен бер кеше дә әйтмәй, сөйләшмәгез, авызга сугучы юк. Безнең татар теле бездән тора ул. Шулай бит инде. Менә сездән тора ул. Һәрберегездән тора ул. Шуңар татар телен белегез, өйрәнегез. Бик иң матур тел ул, да? Шуңар ул киләчәктә сезгә, ул киләчәктә татар тел ул кухонный тел түгел. Ул театр, ул китаплар, ул бөтен фәннәр татар телендә бар, да? Шуңар киләчәктә җыллар үткәч, ул бик престижный, бик элитный, бик шундый телгә әйләнәчәк. Менә сез очрашасыз татар белән. Сез матур итеп татарча сөйләшсәгез, сезгә бөтен кеше кредә хис итеп карап торачак. Вот, көнләшеп түгел инде, но ул менә шундый ул байлык зур. Зур байлык. Менә сез татар телен беләсез, сезнең зур капчык бар, шул капчык белән сез йөрисез, ул белем татар теле белеме. Шулай бит инде. Менә шулай итеп сез аны саклагыз, уйлagыз, кирәклеген, матурлыгын и киләсе буыннарга сез аны тапшырыгыз. Менә мин сөйләшә башлайм хәзер беренче класс белән. Мине беренче класс тыңламай, менә сезне тыңлый. Сезнең сүз үтә. Аны менә шуңар племянниклар, подъездда, дусларга сөйләгез, кирәклеген, матурлыгын шул татар теле инде. Якка тотамын, туган як туганга, иң гүзәл газиз якка туган